Кахиров исемендәге Аю төп белем бирү мәктәбенең 5-нче сыйныф укучысы Фаррахова Эльвина Укытучым килә янәшә. Гомеремнең тәүге язларыннан әткәм белән янәшә. Берәү яши һаман күңелемдә, үткәннәрдән кайтып эндәшә. Хәтеремдә курка-курка гына классыма килеп кергәнем. Хәтеремдә шул чак 1-нче кат якты йөзен аның күргәнем. Дәреслекне ачкач, аптыравым, нәүмисләнеп каушап калуым. Хәтеремдә аның әкрен генә иңнәремә кулын салуы. Ул өйрәтте каләм тотарга һәм тәүге сызыкларны сызарга. Ул өйрәтте хәрефләрне теркәп, ижекләрдән сүзләр язарга. Күзәтте ул һаман гомерем юлын. Ялгышларым булса, төзәтте. Хезмәт яратырга, туган җиргә, тугрылыкка мине өйрәтте. Кыенлыклар килсә, әле дә ул бирешмә, дигүя эндәшә. Күңелемдә шулай гомерем буе укытучым килә янәшә.